Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лейсан Галиева. Исәнмесез, бүгенге чыгарылышның төп темалары. Шишелмәгән мәсьәләләр. Красноармейка микрорайонында яшәүчеләр дистә еллар дәвамында җыелган проблемалары белән уртаклаша. Как яңгыр ява, өстен бөтен таш аска төшә. Шөкер да шөкер, кое-как менәбез. 29-нчы бәйге. Ознакайда сәләтле балалар һәм педагогларны бүләкләделәр. Бүген инде 18 номинация буенча балалар инде ел дәвамында шушы конкурста җиңәргә дип тырышалар. Эшли дә бел, ялда ит. Татнефть хезмәткәрләре интерактив кичәдә белемнәрен сынашты. Яңа әйберләр белдек үзебез өчен, чөнки бөтен әйберне белеп бетереп булмый. Соннар белән бәйле фактлар ул бик авыр. Бөгелмәдә эшмәкәрләр ярдәм чаралары турында фикер алыштылар. Чарада Бөгелмә районы башкарма комитеты җитәкчесе Дамир Фәттахов һәм Татарстан Республикасы министрлыклары, шул исәптән Икътисад министрлыгы, Авыл хуҗалыгы министрлыгы вәкилләре катнашты. Очрашуның төп темасы бизнеска ярдәм итүнең гамәлдәге чаралары. Шуңа күрә шәһәр һәм район эшмәкәрләре очрашуга бик теләп килгәннәр. Аларның бизнесны үстерү буенча сораулары күп. Катнашучылар арасында үз мәшгульләр дә бар. Андрей һәм Екатерина Андреевлар узган ел социаль контракт буенча үз өйләрендә ясый торган сырлар өчен суыткыч җиһазлар сатып алганнар. Хәзер аларның төп максаты үз хоббиларын бизнеска әверелдерү. Сораулар күп. Моның барысы да легаль булсын өчен кибетләргә керү кирәк. Аренда буенча сораулар да бар. Сораулар үз мәшгульләрдә генә түгел, аларны авыл хуҗалыгы һәм крестьян-фермер хуҗалыклары эшчеләре дә бер-бер артлы биреп торды. Җаваплар икътисад һәм авыл хуҗалыгы министрлыклары вәкилләреннән алынды. Ярдәм чаралары күп. Бу сәнәгать паркы эчендә бизнес линиясе, бу кредитлар тик банкларныкына караганда аз процент белән. Бу хакта бөгелмәләрнең күбесе белми. Шуның өчен бу чара оештырылды да инде. Бөгелмә районы икътисады структурасында кече һәм урта бизнес вәкилләренә әлегә 12% кына туры килә. Район башкарма комитеты җитәкчесе Дамир Фәттахов фикеренчә, максат әлеге күрсәткечне 30%-ка җиткерү. Чарада төбәктә эшмәкәрлекне үстерү перспективалары турында гына сөйләшеп калмадылар. Шәһәр һәм районның алдынгы эшмәкәрләрен дә бүләкләделәр. Айгөл Шәрәфиева, Ямяхин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Шәһәр һәм район халкы торак коммуналь хуҗалык өлкәсендә булган шишелмәгән мәсьәләләрен хәл итүне сорап телекомпания безгә мөрәҗәгатьләрен дәвам итә. Бу юлы безнең төшерү төркемен Красноармейка микрорайонында яшәүчеләр чакырды. Барысы турында тулырак Алсу Мәнҗанова белеп кайтты. Красноармейка читтән карап торганда бой мотор микрорайон кебек тоелса да, эченә керсәң шишелмәгән сораулар санап бетергесез. Норматив юл, балалар мәйданчыгы, үзәк, су белән тәэмин итү юк. Сугышта үлгән каһарманнарга багышланган һәйкәл аяныч хәлдә. Әле бу хәл итләсе мәсьәләләрнең бер өлеше генә. Мин менә күпме монда ничә ел яшим, бер мәртәбәдә монда менә бу юлны ясаган булмадылар менә. Как яңгыр ява, өстен бөтен таш аска төшә. Шөкер да шөкер, кое-как менәбез. Опять-таки дорога проехать невозможно. Безнең юлны карасагыз, сез үтеп булмый инде. Без зарланудан администрациягә йөрүдән ардык. Киләсе мәсьәлә яктырту. Бөтен җирдә яктырту бар. Безнең Красноармейкада онсы да юк. Хәтта тротуар да юк. Ә без бит шәһәргә карыйбыз. Без шәһәр халкы. Ближайшие районы, Мактама, Урсала, везде есть освещение до города. У нас же, начиная от нашей Красноармейки и до конно-спортивной школы, ни одного фонаря. Сугышта һәлак булган геройларга һәйкәл дә аяныч хәлдә. Җирле халык әйтүенчә, монда матди ярдәм кирәк. Тагын бер хәл ителмәгән мәсьәлә ход ташучының булмавы. Милекчеләрнең квитанциялары адресатларга барып җитми. Онлайн түләүләр өлкәннәр өчен түгел ди халык. Проблема в том, что у нас нет детской площадки. Детей маленьких очень много, а вот выйти и погулять с ними негде. Әлеге микрорайонда элек-электән 3 шишмә булган. Бүген аларның берсе генә калган. Аннан аккан суында пычрануы ихтимал. Бүгенге көндә иң авыр нәрсә шул. Хәзер шишмәбез менә эчә торган суыбыз яраксызга әйләнеп
шыкта ни өчен дигәндә чишмәнең чыга торган урынын частный строительствога, частный үй салырга сатылды. Бүгенге көндә анда строительство бара. Шушы строительстводан калган мусорлар пычрак, аннары соң инде бытовой пычраклар барса да менә шушы суга төшә. Ишеткәннәребезне үз күзләребез белән күрү өчен без чишмә башланган урынга юл тоттык. Кадрлардан күренгәнчә, канализация чокыры чыннан да чишмәдән 20 метр югарырак урнашкан. Бу кыйдан ерак түгел икенче канализация чокыры да төзелеп килә. Красноармейка халкы әйтүенчә, аларның чишмә башы менә шушы урында урнашкан. Хәзер бу урынны бер кеше сатып алып, монда инде үзенең төзелеш эшләрен алып бара башлаган. Сез күргәнегезчә, хәзер ул монда канализация урнаштырып куйган. Шушы канализация сулары хәзер чишмәгә төшәчәк. Бер булган чишмәнең суы да булдыксыз булырга мөмкин. Менә шушыннан бөтенләй уратып алынган забор белән. Заборны сүтеп, бөтенләй юкка чыгардылар да, хәзер менә заваливать итәләр. Халык белән очрашудан соң кагыйдә буларак без Красноармейкада яшәүчеләр мәсьәләләрен хәл итә алырлык кайбер инстанцияләргә мөрәҗәгать иттек. Кызганычка каршы шәһәр хакимияте бу хәл турында аңлатма бирүдән баш тартты. Алсу Ахмаджанова, Олег Павлов, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Башка темаларга. Ознакайда Чулпан 2025 бәйгесенең җиңүчеләрен бүләкләү тантанасы узды. Быел әлеге премияга 18 номинация буенча зур күрсәткечләргә ирешкән сәләтле балалар һәм педагоглар лаек булды. Инде 29нчы тапкыр уза торган чараны безнең төшерү төркеме дә күреп кайтты. Сүз Ознакайдагы махсус хәбәрчебез Эльмира Шарифуллинага. Быел Чулпан премиясы номинациясына район һәм шәһәр мәктәпләрендә белем алучы барысы 400дән артык бала дәгъва белдергән. Һәм бүгенге залда аларның күбесенә 18 номинациядә бүләкләр тапшырыла. Аларны гамәлгә куючылар Азнакай районы башлыгы, башкарма комитет, җирле предприятиеләр җитәкчеләре һәм эшмәкәрләр. Монда инде иң яхшылары спортта, мәдәнияттә, мәгарифтә, волонтерлыкта, патриотик эштә, төрле номинациядә җиңүчеләр. Без инде сезне барыгызны да котлыйбыз, сез барыгыз да җиңүчеләр. Иң яхшы кандидатлар районның төрле ведомстволары һәм оешмаларыннан килгән жюри әгъзалары тарафыннан сайланып, нәтиҗә буенча 53 җиңүче билгеләнде. Алар арасында 19 лауреат һәм 34 дипломант. Я стал лауреатом премии Чулпан. Я являюсь призером. Мин Чулпан премиясе лауреаты булдым. Мин тарих, татар әдәбияты һәм Татарстан тарихы буенча республика олимпиадалары призеры. Мин шулай ук мәктәбебез һәм районыбыз волонтеры да. Район башлыгыннан һәм мәктәп директорыннан бик күп рәхмәт хатлары алганым бар. Шулай ук мин кызлар арасында көрәш спорты белән дә шөгыльләнәм. Также я занимаюсь спортом, көрәш среди девушек. 1996 елдан башланып киткән зур шушындай бер конкурс. Ул конкурс инде безнең ел дәвамында бара һәм укучылар арасында бара. Төрле номинацияларда булды инде менә шушы 30 ел эчендә 30дан артык бер елга номинациялар. Менә бүген инде 18 номинация буенча балалар инде ел дәвамында шушы конкурста җиңәргә дип тырышалар үзләренең хезмәтләре буенча. Хезмәтләре белән инде һәм менә ел азагында менә бүген шушындай иң матур көннәрнең берсе инде без нәтиҗә ясап, менә балаларга инде үзебезнең предприятие җитәкчеләренең, район җитәкчеләренең инде зур бүләкләрен тапшырабыз. Ватанны яклаучылар елы хөрмәтенә быел Яшь патриот номинациясе дә булдырылган. Мы отряд «Патриот». Мы активно участвуем в... Без патриот отряды. Без патриотик чараларда актив катнашабыз. Быел без беренче тапкыр Чулпан премиясын алуда катнаштык. Без шулай ук шәһәр һәм мәктәп чараларында актив катнашып киләбез. Активно на городских мероприятиях, а также и школьных. Чулпан конкурсы Азнакай районында яшәүче сәләтле яшьләрне ачыклау һәм аларга ярдәм итү өчен мөһим мәйданчык булып тора. Яшь буынның сәләтләрен һәм казанышларын алга таба үстерүгә этәргеч бирә. Эльмира Шарифуллина, Рөстәм Акбаров, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе.
Азнакай районында җәйге мәктәп яны лагерьлары һәр елдагыча оешкан төстә башланды. Республика программасы нигезендә аларда 1000-гә якын бала ял итте. Көндез була торган мәктәп яны лагерьлары Россия Бөркетләре берлеге программасын гамәлгә ашыруны дәвам итеп, эшчәнлекне 4 профиль буенча алып барды. Скажите, пожалуйста, вы новых друзей нашли? Поднимите руки, пожалуйста, кто ваш? Быел районда 21 мәктәп яны һәм 12 хезмәт һәм ял лагере оештырылган. Барлык мәктәп яны лагерьлары программаларына ватанны саклаучылар елы, балалар ялы елы кысаларындагы чаралар, акцияләр, сәламәт яшәү рәвешен пропагандалау, рухи әхлаки, патриотик тәрбия бирү чаралары кертелгән. Балаларны район мәгариф идарәсе начальнигы урынбасары Зөлфия Зарипова сәламләде. Программа у детей. Лагерьләрдә балалар программасы бик бай булды. Алар ачык бассейнга да, ябык бассейнга да йөрделәр. Алар музейларга йөрделәр. Алар мәдәният, спорт, мәгариф йортлары белгечләре үткәргән төрле мастер-классларда булдылар. Мастер-классы. Балалар күмәк уеннарда катнашып, күңелле чыгышлар карап, рәхәт итеп ял иттеләр. Быел мәктәп яны лагерьларында барысы 970 бала ял иткән, ә хезмәт һәм ял лагерында барысы 200-дән артык бала шөгыльләнгән. Илмира Шарифуллина, Рамил Исламов, Рөстәм Акбаров. Яңалыклар вакыты Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәттә профсоюз әгъзалары өчен Татнефть компаниясе тарихына багышланган квиз узды. Интерактив форматта оештырылган чара 75 ел яхшылык тудырабыз социаль юнәлешле проектлар бәйгесенең бер өлеше булды. Итак, первый вопрос. Какое месторождение считается крупнейшим в Татарстане по запасам нефти? Регина Шәмсекаева мондый чараларны уздырганы булса да, моңарчы ул уеннарны тар даирә өчен генә үткәрә торган булган. Бу юлы исә аның буыннар энергиясе Татнефть лидерлыкка юл проекты традицияләр энергиясе номинациясендә җиңү яулаганга грант ярдәме белән зур аудиторияга башкарга була. Чынлыкта шул кадәр күп командаларның җавап бирүенә мин бик гаҗәпләндем. Яшьләрне мондый формат кызыксындырырмы дип борчылган идем. Ләкин бернинди проблемалар да тумады. 2 көн эчендә без барлык гаризаларны алып һәм хәтта бер командага да баш тартырга туры килде. Алар вакытында өлгермәгән иделәр шуңа күрә бу традицияне дәвам итү идеясе дә туды. Мондый мөмкинлекләр өчен компаниягә һәм Татнефть профсоюзына рәхмәт. Татнефть тарихына багышланган квиз интерактив форматта уза. Һәм 5 блоктан тора. Катнашучылар компаниянең тарихын, әһәмиятле даталар, тарихи фактлар һәм әлбәттә инде бүгенге Татнефть корпораты сорауларга җавап бирәләр. Катнашучыларга үзләренең белемнәрен төрле форматларда күрсәтергә туры килде. Җавапларны үзең белеп язарга, бирелгән вариантлар арасыннан сайлап алырга, логик яктан уйлап хәл итәргә, графика ярдәмендә күз алларга да мөмкин иде. Без инде бүген обедта бик каты әзерләндек бу уенга. И шуңа да карамастан барыбер яңа әйберләр белдек үзебез өчен. Чөнки бөтен әйберне белеп бетереп булмый. Соннар белән бәйле фактлар ул бик авыр. 3 миллиардны тонна нефти дигән китапны скачать иттек интернеттан. Анда 600 ничәдер бит ул китаптан по диагонали инде укып фактларны выписывать итеп запомнили. Уенда компаниянең төрле оешмалары катнашты. Араларында Ямаш-нефть, Әлмәт-нефть идарәләре, Татнефть, ТН сервис бүлекчәләреннән командалар, шулай ук югары нефть мәктәбе студентлары. Грант 30-га якын кешене җыйган масштаблы чара оештырырга гына түгел, юбилей символикасы белән истәлекле бүләкләр әзерләргә. Шулай ук барлык мәгълүматны бердәм интерактив форматта җыярга мөмкинлек бирде. Спорт яңалыкларына. Татарстанның Мингер авылында көрәш һәм кыргыз көрәше буенча дөнья чемпионатында йомгак ясалды. Көрәшнең 2 төре буенча ярышларда 31 илдән 400-дән артык спортчы, спорт вәкилләре һәм хөкемдарлары катнашты. Көрәштә ир-атлар арасында 11 комплект медаль, шулай ук егетләр арасында 9 комплект медаль һәм команда зачеты бүләкләре уйнатылды.
Кыргыз көрәшендә ир-атлар арасында 8 һәм хатын-кызлар арасында 3 үлчәмдә иң яхшыларны ачыкладылар. Нәтиҗәдә әлмәт көрәшчесе Танык җәмгыяте хезмәткәре Рафаэль Калимуллин 80 килограмм авырлык категориясендә беренче урынны алды. Рафаэль Билданов 75 килограмм авырлык категориясендә дөнья чемпионы булды. Егетләр Әлмәтнең Ак Бүре көрәш федерациясе җылма командасы составына керә. Мәскәүдә исә хатын-кызлар көрәше буенча Россия чемпионаты тәмамланды. Анда Әлмәтнең Олимпия резервы спорт мәктәбе спортчысы Екатерина Кошкина 62 килограммга кадәр авырлык үлчәмендә бронза медаль яулады. Аның уңышы талантлы тренерлар Россиянең спорт мастерлары Эдуард Гаджиев һәм Екатерина Зенькина җитәкчелегендәге тырыш хезмәт нәтиҗәсе. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль челтәренә кереп, Лучше Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбыз да рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Моннан тыш сез үзегез дә яңалыклар, актуаль вакыйгалар һәм проблемалар белән уртаклаша аласыз. Моның өчен экраннарыгыздагы сылтама буенча күчәргә мөмкин. Төбәгебез өчен сыйфатлы һәм мөһим яңалыкларны бергә булдырыйк. Бүгінге шулар иде, мин Ләйсән Галиева һәм монтаж операторы Динара Гайнединова сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.